Biz аларга алкышлар белән кул чаптык. Жюри әгъзалары цифрларын язып, саннарны санап, фамилияларын язганнар да шуңа күрә берничә минуттан без кызларыбызның кайсы номинация буенча җиңгәннәрен ишеттербез. Ләкин аңа хәтле берничә сүз әйтәсе килә. Хактан да иң беренчедән үзебезнең республика президенты Рөстәм Нургалиев Миңнеханов исеменнән, хөкүмәт исеменнән, Бүтән дөнья татар конгрессы исеменнән һәм шәхсән үз исеменнән менә бүгенге беренче бәйгедә катнашкан кызларыбызны, тамашачыларны, болельщиклар килеп чыгалар инде безнең. Шушы бәйге белән чын күңелдән тәбрик итәм. Сезгә ничек кенә ерак булмаса да Казаннан, Татарстаннан шулай тырышып, үзебезнең телебезне, үзебезнең сәнгатебезне, milli kiyimlerimizni, aşağı-üçülerini, görüp-гадәтләрне саклап калган өчен бик зур рәхмәтемне белдерәм. Һәм сезгә барыгызга да гаилә бәхете, уңышлы бәхет телим. Бу бәйге тагын әйтәсем килә инде, без һәр вакытта да Россия күләмендә өлкәләрдә үткәргәндә, ярым финал булганда, финал булганда һәр вакытта да әйтәбез. Безнең иң төп мөнәсәбәт менә шу бәйге үткәргән вакытта без әйтәбез. Оҗмах әниләрнең аяк астында. Без әйтәбез әни теле дип. Шуңа күрә иң зур безнең теләк һәм жюри әгъзалары өчен, кызларыбыз өчен ул татар сафлыгы, кыз сафлыгы, хатын-кыз сафлыгы. Хактан да безнең гомер-гомергә, безнең гаиләдә, безнең әниләребез, безнең хатыннарыбыз, алар иң беренче булып гаилә өчен, үзенең мәхәббәте белән, тырышлыгы өчен һәр вакытта да безнең гаиләләрне алга алып барганнар. Шуңа күрә без яшәгәнбез, озын гомерле булганбыз. Безнең гаиләләребез таркалмаган, күп балалы булганбыз. Чөнки син әни, хатын булгачтан һәр вакытта да бүтән яктан да шибәр, бүтән яктан да гүзәл, бүтән яктан да рәхмәтле булгансың. Шуңа күрә менә шу бәйгедә без иң беренче менә шушы теләкләрне кертеп, аларны үзебезнең кызлар аша күрсәтәбез инде. Шуңа күрә менә без хактан да беренче тапкыр Европа күләмендә, Альянс исемендә шушы бәйгене бетереп киләбез, җиңлап киләбез. Шуңа күрә без әйтәбез, беренче булгачтан Алла бирсә, икенче дә була инде, өченче дә була, дүртенче дә була. Шуңа күрә безнең кызларыбыз күп, әзерләргә кирәк, аларга ярдәм итәргә кирәк, әзерләргә кирәк. Шуңа күрә менә бүгенге бәйгене йомгаклап инде һәрбезенә дә кызларыбызга рәхмәтләрне белдерәбез. Ләкин Нияз кирип киткәнче, мин төшеп киткәнче, сез бит миңа сүз соңыннан гына бирәсез, әйме? Әйдәгез әле тагын үзебезнең кызларыбызга рәхмәтле булып, мин номерны әйтәм. Син кызларның исем фамилиясын әйтәсең. Микрофон ал кулыңа. Синдә список бармы? Табалы списокны. Siz başlagанда бик устагына башладыгыз. Номер әйтәсез дә, кызлар исемнәрен әйтә, фамилияларын, каян килгәннәр, кайда укыганнар, кайдан булганнар. Шуңа күрә әйдәгез әле бәлкинә тырышлап калый, хәзер ният таба. Юк, үзләребезгә кирәк түгел. Синең бармы? Булды, хәзербез. Хәзер. Син бу яктан, мин бу яктан, тамашачылар монда. Кулларыгыз хәзерме? Кызартканчы, җанганчы кул чабабыз, алкышлыйбыз. Безнең кызларыбыз беренче номер Зиләр Кәримова. Алкышлар, алкышлар, алкышлар. İkinci номерimiz Hülyaya Gülnurova. Алар үшін көп тырыштылар, шуңа күрә алкышлар зур булырга тиеш. Безнең üçüncü номерimiz Рузана Губайдуллина. Безнең dördüncü номерimiz Юлия Фаткуллина. Bizning beşinci номерimiz Альбина Фаррахова. Bizning altıncı номерimiz Аделя Мухамедова.